أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على عبده ورسوله محمد وعلى آله وأصحابه وتابعهم أجمعين. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin birinci süt anası, yani enisinden başka anı imizgen hatının birincisi ol Suveybe bula. O anın vabisi, yani etisinin irtuğanı Ebu Leheb'nin kulu bula, kul hatını bula. Hem buna aytırga kerek, şunu da eskertip getirge kerek, mana şu Suveybe öz zamanında Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin ikinci bir abisi Hamza radıyallahu anh'unda imizgen bula. Sondan Garepler'de gadet bula. Şuldan kelgen Gareplerge, yani Bedavi deb atala, şuşlarga özlerinin balaların, ko'krak balaların berip jibara turgan bulaganlar terbiyege. Bu endi şuşu imizu şuruna berilä turgan bula 2 yaşga kadar. Aның işleu maksatı şehir yerinde her türlü şiirler, şuşunday şiirler tarala turgan bula. Hem şu şiirlerden saklap kalu niyetinden şuşu gamel işlenä, boşkarıla turgan bula. Hem aytırga kerek, mana şu şulda bala ныклы булып үсә торган булган. Аның ул шиста гарәп телен өйрәнә торган булган, шыныгып үсә торган булган. Һәм Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem туган елында шушындай шулдан Бәну Саад дигән кабилә дип әйтик, менә шу Бәну Саад ибн Бәкр дип атала. Шушы кабиләдән бер делегация килә. Ел бик нык куры була. Шул сәбәпле хайваннар йөри торган көтүлекләр, инде көтүлекләрдә үләннәр үсми торган була, һәм инде аларның хайваннары сөтләр бирми торган була. Шушы делегацияда Халима бинт Әбу Зуайб дигән хатын була. Ул үзенең ире Әл-Харис ибн Абдул-Узза һәм инде аның кушаматы Әбу Кәбшә була, һәм инде үзенең кечкенә генә күкрәк баласы белән Мәккәгә килгән булалар. Буларның инде ни өчен башка шушы шул гарәпләре баланы тәрбиягә ала торган булганнар дигән сорауга үзләре үк әйтә торган булалар. Без инде аларның әти әнисеннән алган хезмәт хакына өметләнә идек ди. Һәм Халима булай дип сөйли торган була, булай дип тасвирлаган шушы вакыйганы. Без килгәндә ди, мин үземнең ишәгемә атланып килдем ди. Һәм инде ишәгем минем көчкә генә сөйрәлеп килде ди. Безнең берничә көн йоклаганыбыз булмады ди, чөнки балабыз аш булу сәбәпле үзми куймый кычкырды ди. Һәм үзебез белән без карт кына дөябезне алып килдек. Ул инде сөт бирми иде ди. Бала елый иде ни өчен, чөнки минем күкрәгемдә ашау җитмәү сәбәпле күкрәгемә җитерлек сөт төшмәде ди. Һәм без Мәккәгә килдек. Һәм минем арамдан булган иптәшләремнең берсе дә калмады ди шушы баладан баш тартмаган. Ягъни Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям турында сүз бара. Алар әйтәләр ди, эй ятим ди, аның бабасы һәм аның әнисе нәрсә эшли алсын соң инде ди. Ягъни нәрсә бирә алсын ди. Мин дә аннан баш тарттым, ләкин бөтен иптәшләрем тәрбиягә балалар табып бетерде, ә миңа насип булмады ди. Һәм мин үземнең ирем, тормыш иптәшем янына кайтып, аңа әйттем ди. Аллаһ белән ант итәм, мин ди, буш кул белән әйләнеп кайтмыйм, теге ятимне алам ди. Бәлки Аллаһ Тәала безгә үзенең бәрәкәтләрен насип иттерде. Һәм инде ире хатынның фикере дөрес икәнлеген инде икрар кыла, яхшы ди, аны инде шушы эшкә юнәлдерә. Һәм Халима Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллямны шушы сабыйны кулына ала. Һәм үзенең күкрәгенә китерә. Бала туйганчы имә. Ягъни Халиманың күкрәгенә сөт төшә. Халима инде билгеле гаҗәпләнә. Ул үзенең баласын да шушы ни белән бергә имезә, үзенең баласына да җитерлек сөт калган була. Бу инде Аллаһ Тәала тарафыннан җибәрелгән Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллямга карата аның өчен булган ярдәм икәнлеген без аңларга тиешбез. Һәм бала инде туйганчы имгәч, бу Халиманың үзенең баласы турында да сүз бара, балалар туйганчы имгәч, алар инде израп йокыга китәләр. Һәм Әл-Харис, Халиманың ире, барып үзләренең шушы дөяләрен савып карыйлар, һәм анда ни гаҗәп сөт барлыкка килә. Һәм алар менә шушы савытны тутырып сөтләрне эчәләр, һәм инде Халима әйтә, һәм без туйганчы шушы берничә көн эчендә беренче тапкыр туйганчы йоклап алдык, туйган хәлләр кертеп алдык ди. Һәм Халиманың инде ире әйтә,
Аллаһ белән ант итәм ди, син бик бәрәкәтле бер җанны алдың булса кирәк ди. Хәлимә шушы вакыйганы тасвирлауны дәвам итә. Безнең кабиләбез яшәгән җирләр ди, ул хайваннар көтү өчен иң нык җайсыз булган, кулай булмаган урын ди. Чөнки анда җүнләп үсемлеге дә үсми ди. Ләкин ни гаҗәп ди, без үзебезнең сарыкларыбызны җибәрәбез һәм алар инде тамакларын туйдырып, җиленнәре белән, сөт белән кайталар ди. Һәм без аларны суабыз ди. Бөтен кеше әйтәләр ди, хәлимәләрнең үзләрен көтүчеләрен, хәлимәләрнең сарыклары белән көтүләрегезне җибәрегез ди. Бөтенесе безнеке белән җибәрә, аларныкы ач кайта, безнеке тук кайта ди. Һәм менә шушындай бәрәкәт арты бәрәкәт кенә килеп торды ди. Бала бик нык тиз үсте. 2 яшьтә инде аны күкрәктән айыралар, һәм инде ул бала ди башка балалардан менә шундай үзенең ныклылыгы белән, көч-куәте белән аерылып тора иде ди. Баланы кайтарыр вакыт җитте. Һәм безнең инде бер дә шушы бәрәкәтне җибәрәсе килмәде ди. Без аның әнисенә кайтаргач, әйдә тагынча кына калдыр, бездә ныгысын бала, шушы Мәккә җирлегендә булган ширләр аңа тимәсен, аңа инде шушы нинди дә булсан зыян, зарар килә күрмәсен дип, әнисен инде үгетли башлый. Һәм без аны үгетләүне дәвам иттек, хәтта ул ризалашканчы ди. Һәм инде Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вәсәлләмне янәдән шушы Бәнү Саад кабиләсенә инде янәдән алып кайтып китәләр. Расулуллаһ саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә 4-5 яшь чамасы булганда зур бер вакыйга була. Аны инде Шаккус Садр, ягъни күкрәк яру вакыйгасы дип беләләр. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм башка балалар белән уйнап ятканда Җәбраил фәрештә килә. Баланы тотып ала, аның күкрәген яра, аның күкрәгеннән йөрәген чыгара. Йөрәген ярып, аннан уйышкан канны чыгара. Һәм инде әйтә, бу синдә булган ди шайтанның өлешедер ди. Һәм инде риваят кылына, алтын тазда ул аны ди Зәмзәм суы белән юды ди, һәм инде кырыйларын ябып, янәдән йөрәген урынына урнаштырды ди. Балаларга килгәндә, алар инде котлары өчеп, Хәлимә янына әйләнеп кайттылар. Мөхәммәдне үтерделәр дип. Хәлимә билгеле бик нык курка, ул шаба Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм уйнаган җиргә, һәм инде Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вәсәлләм ул инде сау-сәламәт була, ләкин аның төс кыяфәте генә бераз үзгәргән була дип әйтәләр. Һәм Хәлимә инде билгеле бик нык курка, чөнки бу кеше баласы, аның өчен җавап бирәсе бар, ул сиңа әманәт итеп тапшырылган. Шул сәбәпле ул инде баланы алып, тизрәк аның әнисенә кайтарып бирә. Һәм сөйкле Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вәсәлләм әнисе янында 6 яшькә кадәр инде тәрбияләнә. Әнисе дә аны бик нык ярата торган була, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм дә бик нык әнисен яратып, хөрмәт итә торган була. 6 яшь булганда Расулуллаһ саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә Әминә үзенең ире Габдуллаһның, ягъни Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең әтисенең каберен зиярат кылмакка ниятләп инде Ясриб шәһәренә чыгып китәләр. Бүгенге көндә ул Мәдинә дип билгеле. Юлга Габдул-Мутталиб иярә, Әйман аларның инде хезмәтчеләре, һәм инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең әнисе Әминә, һәм инде Расулуллаһ саллаллаһу алейһи вәсәлләм үзе. Кайтыр юлга чыккач, шушы каберләрне зиярат кылгач, кайтыр юлга чыккач, бер Әбуа дип әйтелә, шушы Мәккә белән Мәдинә арасындагы бер җирлек. Әминә бик нык ширләп китә, һәм шул шир аның инде вафат булуына бер сәбәп була. Һәм инде 6 яшь вакытта сөйкле Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм тулы ятимгә әйләнә. Билгеле инде бабасы бик нык кызгана шушы оныгын. Инде ул яши башламасы бурын инде аңа төрледән төрле сынаулар килде. Ана карында булганда ук әтисен югалтты. Хәзер инде айыра башлагач дип әйтик инде. Ана назынлык кирәк булганда ул әнисеннән мәхрүм калды. Һәм Расулуллаһ саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең бабасы Абдул-Мутталиб Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмне үзенә тәрбиягә ала. Аның малайлары күп була, ләкин инде ул үзенең улларына караганда да өстенлекне Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә бирә торган була. Һәм еш кына Габдул-Мутталибның шундый бер гадәте була, Кәгъбәтулла тирәсендә инде көн зәвалдан үткәч, шәүләләр төшә башлагач, ул шуның күләгәсенә киреп утыра торган була. Һәм инде аның утыра торган шундый бер мендәрчеге була. Ул утыра торган була, һәм инде аның уллары аның янәшәсендә, аның тирәли утыра торган булалар. Һәм инде Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вәсәлләм кечкенә генә малай, ул инде килеп бабасының урынлыгына утыра торган була. Абыйлары аны алып куя торган була, ләкин инде бабасы күргәч, инде яратып, "Калдырыгыз минем улымны, калдырыгыз" дип, аны аркасыннан сөеп,
Vallahi diye Allah bilen ant etəm, kиләчәктә bu зур эшләргә, зур уңышларга ирешер шушы улым дип әйтә торган булган. Инде шушы вакыйгаларның дәвамын, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең тормышының дәвамын киләсе дәресләрдә дәвам иттербез. Аллаһ Раббыбыз һәр барчаларыбызга да ныклы иман насыйп әйләсә иде.